Алабуга игенчеләре дә язгы чәчүне уңышлы башлап җибәрде. Кайбер хуҗалыклар күп еллык үләннәрне, уҗымнарны тукландыруны тәмамлады. Колос кооперативында 2000 гектардагы әстерүлек җирдән нәтиҗәле файдаланырга тырышалар. Быел арпа, сыла, борчак, бутай чәчәләр. Орлык, ягулык майлы материаллары җитәрлек итеп әзерләнгән. Күп еллык үләннәрне, уҗым культураларын тукландыруны тиз арада тәмамлаганнар. Көннәрнең кинәт җылынуына игенчеләр әзер булган. Внезапная весна, внезапная очень. Кинәт шулкадәр җылдыр дип көтмәгән идек. Һава температурасы гадәттәгедән югары. Җирдә дым сакланмый. Чәчүне тиз арада тоттырга кирәк. Күп еллык үләннәр һәм азык культуралары чәчүгә быел аерым игътибар бирелә. 607 баш мөгезе эретерлекнең 220се савым сыерлары. Яхшы азык мул савымның нигезе. Süt сыйфатлы булсын өчен азыкка химик катнашмалар өстәмиләр. Продукция Алабуга һәм күрше-тирә районнарга таратыла. Алабуга районының барлык хуҗалыкларда диярлек чәчүгә кереште. Техниканың яхшы әзерлеге, ягулык майлау материалларының җитәрлек булуы мул уңышка өметләнергә мөмкинлек бирә. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары, Алабуга районы.